Hayırlı kеш, Müslim televizionyasında yangalıklar çıkarılışı bugün sizinle men Remile Salamova salamlayım. Uzı boru şotunun mühim vakıgaları turunda kıskaça. Morg işleme, reporterlarımız Müslimdeki patologa anatomiya bölegi bilen tanıştı. Oynata da, jırlata da, biyete de Oğlak Uy Köreş Tübek Ara proyektinde Müslim yeşleri de katnaştı. Yılı koşası 2024 Nəni rayondaşlarımız beygi kısalarında güç sınaştı. Hazır şuшы hem başka vakıgalar hakkında olarak Tatarstan Respublikası Reisi Rüstem Minnihanov kommunal texnika hem aşığış yardım avtomobilleri topşırdı. 22 aşığış meditsina yardımı maşinası, 2 mobil kompleks hem 45 biremlik kommunal texnika rayonlarga gitti. Müslim rayonuna MTZ traktora, Amkador markalı tüyegiş hem Selametlik Soqlау Ministerliği kollegiyasında topşırılgan aşığış yardım maşinası koydu. Oğul jiyinları devam etti. Oğul jiyini көңіл öşü şarası tügül. Jiyinlarda jirlik başlıkları yıllık işçenlikке hesap tuta. Kelesi yılga planlar bilgili teqdimler kabul etti. Düşenbe günü oğul jiyinları emekey ham oktyabr oğullarında uzdı. Jiyinlarda kollegim Noyla Salahova bulup qaytdı. Әмәкәй авыл җирлеге иң ярак авылларның берсе. Җирлек Әмәкәй һәм Әлмәт авылларын берләштерә. Авыллар картаюга йөз тотса да, мәктәп, балалар бакчалары эшләп торганда тормыш дәвам итә. Үзара салым исә проблемаларны шишәргә мөмкинлек бирә. Урамларның тиешле дәрәҗәсе яктырышы да авылның йөзен билгели. Бүгенге көндә җирлек буенча 78 урында утлар куелган урамнар якты. Утлар хәтәре ярдәмендә яна, Сүнә Әмәкәйдә 63, Әлмәттә 15 урында светодиод лампалар яна. Һәр ике авылда да урамларның сүрелгән карап торабыз, янгыннарны алыштырабыз, урамнарга лампалар үстәбез. Урамнарны яктырту, су белән тәэмин итү мәсьәләләре узган елларда этаплап хәл ителгән. Халык җирлек башлыгының эшеннән канәгать. Бик канәгать. Алда бердән-бер җитәкче хәзер безнең Илнара Илфатовнабыз. Юллар шул хәтле әйбәт, име? Төннәрен иртәнгә хәтле утлар янып тора, балкып тора, бөтен урамда да бит инде. Суларга интектирмиләр. Бер көн әтрәкенә су бетеп тора, берничә сәгатьтән уже тагын су килә башлый. Бик зур рәхмәт үзебезнең авыл җирлегендә эшләүче кызларга, аның командасына. Бюджет оешмаларында эшләүчеләр, авыл активистлары катнашында авылда төрле күңел ачу, спорт, мәдәни чаралар оештырыла, өмәләр үткәрелә. Гомумән, һәр оешма җитәкчесе белән аңлашып, эшләрне планлаштырып башкаралар. Авыл җирлеге башлыгы Илнара Илфатова белән тыгыз бәйләнештә эшләбез. Аңа нинди мөрәҗәгать белән килсәң дә, ул һәрвакыт ярдәмне канәгатьләндерә. Авыл урамнары инде безнең гел чистартылып тора. Зияратларыбыз һәрвакытта да чистартыла. Аның менә кыймаларын алыштырылды. Район башлыгы урынбасары Азат Әхмәтҗанов авыл җирлекләре рейтингында Әмәкәй авыл җирлегенең беренче урында торуын әйтте. Башкарылган эшләргә уңай бәя бирде. Районда иң яхшылардан үзара салым акчасын җыю һәм аны куллану һәм күләмле эшләр эшләү буенча җирлек беренче урында бара. Авыл хуҗалыгы направлениесе буенча монда мал асрау һәм инде мал үрчетү, кош-корт асрау кебек направление буенча да районда беренчеләрдән дип әйтергә кирәк. Җыенда катнашучылар сорауларын язмача рәвештә җиткерде. Бирдә төп сорау мәетләрне яруга кайтып калды. Сорауга хастаханәнең баш табибы Дамир Сулейманов ачыклык кертте. По религиозным мотивам при наличии письменного заявления супруга или близкого родственника, это дети, родители, родные братья, сестры, внуки, дедушки, бабушки, а при их отсутствии иных родственников, либо законных представителей умершего, или при волеизъявлении самого умершего, сделанном им при жизни, патологоанатомическое вскрытие не проводится, но за исключением случаев. Октябрь авыл җирлеге 4 авылны берләштерсә дә, бирдә мәктәптә, балалар бакчасы да юк. Шәхси хуҗалыкларда терлек, умарта, кош-корт асрыйлар. Узган ел җир, милек, физик затлар керменә салым, үзара салым югары процентларда җыелган. Җирлек мәсьәләләрдә нәкъ менә үзара салым акчасына хәл ителә. Су белән тәэмин итү, урамлыкларын карау, менә шушындый эшләрдә безнең инде тоткарлыклар булмады. Авыллыкларын карауда башка елларның кыенлыклары бар иде. Менә узган ел уңышлы хәл иттек. Юлларны карауны дәвам иттек. Без аны этаплап карыйбыз. Менә узган ел инде башка авыллар, бөтен авылларда да дип әйтәбез. Икенче кабаттан карап чыгалдык без аны.
Җирлек башлыгы мәчеттә җылылык бирү мәсьәләсендә күтәрде. Актаныш Мөслим юлында Әндерш һәм Октябрь авылларын күрсәтүче юл билгеләренең булмавын, спортзал булдыру мәсьәләсен искәртте. Җирлектә өлкән буын вәкилләренә дә игътибар зур. Бик авыр булды дип җирлегебездә зарлана алмыйбыз инде. Җирлегебездә юллар төзекләндерелде. Урамнарга кичен чыгабыз. Шундый мотор, лампочкалар янып тора. Үзеннән-үзе яшисе килеп китә. Россия почтасының Октябрь авылындагы өстәмә офисы җитәкчесе Линза Хабибуллина бүлекчә эшчәнлеге белән дә таныштырды. Азат Әхмәтҗанов салым җилү сәламәтлек өлкәсендә Октябрь авыл җирлеге күрсәткечләренең югары, кош-корт мал асрау буенча һәм мәдәният юнәлешендә уртача дәрәҗәдә булуларын, районда 5нче позициядә торуларын билгеләп үтте. Найла Салахова, Динар Нуртинов, Мөслим телевидениесе. Җыеннарда җитәкчелек кенә хисап тотмады, халыкта үз сорауларын белдерде. Һәр авылда диярлек Мөслимдәге морг хакында сүз күтәрелде. Бер катлы модульле бина ачылгач, якыннарын соңгы юлга озатыр алдыннан якын-тирә шәһәрләргә ярдырырга алып барасы булмый. Әлеге эшләрне үзебезнең җирлектә дә башкарып булачак дип халык җиңел сулап куйган иде. Бүген халык бу мөмкинлектән канәгатьме? Моргның эшчәнлеге белән Лилия Шәймиева танышты. Соңгы араларда халыктан морг эшләми, ярдырыр өчен шәһәргә бардык дигән ризасызлык сүзләре ишетергә туры килә. Мөслим моргы гражданнарны соңгы тапкыр рәсмиләштерү урыны ничек эшли? Биредә кешене нинди очракта ярдырырга мөмкин соң? Трудоспособный возраст по приказу без җибәрәбез Әлмәткә. Трудоспособный возрастка түгел, а именно эшләгән җирдән, например, кинәт вафат булган, шул кешеләрне җибәрәбез Әлмәткә инде. Группасы булган аның belki uzak şiirlep yatkan, şiirim bilip durganbız biz ana, например, но все равно у bizim ölüp giteyken для подтверждения, для верификации диагноза biz ana şuşunda taqdim etәбез. Табиб әйтүенчә, ярдыру эшләре белән тоткарлык лицензия аркасында килеп чыккан. Биредә хастаханәдә яисә өендә үлгән мәетләргә тикшерү үткәрелә. Тик искәрмә бар. Үтерелгән кешеләрне Ярчаллы шәһәренең тикшерү комитеты тикшерә. Вскрытие везде бесплатно. Но убыть ярублегна тухтанмıyor. Осмотр трупа это уже платно. Бальзамирование, полное бальзамирование, частичное бальзамирование это уже опять-таки финансово стоит. В среднем ярдру 8 меңнән 16 меңгә хәтле төшә. Элек дини мотивлар буенча вафат булучыны ярдырмаска да була иде. Тик сәламәтлек министрлыгы карары нигезендә хәзер бөтен кешендә мәҗбүри ярдыруны таләп итәләр, хәтта 100 яшьлек әбиләрне дә. Быелга уже шушы 2 атнада 8 кеше булды уже. Шул 8 кешенең инде әйтәс килә, опять күбрәк заболевания сердечно-сосудистой системы. То что значит мы должны будем обращать больше внимания. На втором месте заболевания легочной системы, на третьем месте заболевания пищеварительной системы. Бер мәетне ярып чистартып соңгы елга озатып бирү чыгымнары 8 мең сумнан башлана. Юл һәм бәйрәм көннәрендә ашыгыч булганда түләүләр башка тарифлы исәпләнә. Моргта 4 мәетне озак вакытта саклау урыны бар. Хезмәт өчен түләү район поликлиникасы кассасында башкарыла. Лилия Шәймиева, Динар Нуртинов, Мөслим телевидениесе. Тагын бер актуаль тема. Махсус хәрби операция башланганнан бирле халык анда катнашучы егетләргә ярдәм итәргә омтыла. Игенче авылының уңган хатын-кызлары ирләр күрмәкләренең якаларын кисеп, госпитальдә дәваланучы егетләр өчен җиңел генә килә торган футболкалар тегә башлады. Бу эшләрне Сәкинә Габдуллина оештырып җибәргән. Эш барышы белән коллегам танышты. Авылдагы оста хатын-кызлар күлмәкләрнең якаларын кисеп, госпитальдә ятучы егетләргә бик җиңел генә киелеп куела торган җайлы футболкалар әзерли башлаган. Бу эшләрне Игенче авылында Сәкинә Габдуллина оештырып җибәргән. Госпитальгә яраклы рубашкалар тегәргә кирәк дигәчтен, рубашкалар тегәргә уйладык. Рубашкалар инде үзебезнең кызлар да алып килде һәм мәлләгә гуманитар ярдәмгә китергән рубашкаларны биреп җибәрделәр. Күлмәкләрнең манжетларын кисәбез һәм шуларны бүгеп инде кигертергә җайлы гына булырлык итеп бүгеп тегәбез. Җирлегебездә махсус хәрби операция башланганнан алып, халык ничектә булса солдатларга ярдәм итәргә омтыла. Сәкинә апаның да йорты кечкенә тегү фабрикасын хәтерләтә. Залда тегү машиналары, җәелеп сузылган өстәл өстендә тукымалар, күлмәкләр, эш әсбаплары. Алдагы партиядә 34 күлмәк әзерләп җибәрдек. Һәм бу юлы да инде тагын кирәк була дип балаларга тагын бик сөенеп, бу эшкә алындык инде безнең чыннан да ярдәмебез тисен аларга, файдабыз тисен, исән сау җиңеп кайтсыннар. Бу кичә инде без менә 37 күлмәк әзерләдек. Бүген менә тагын җыелыштык бергә кызлар белән.
Секин апаның фикердәшләре бер команда булып тупланган. 20-гә якын хатын-кыз солдатлар өчен көнкүрештә кирәкле җылы әйберләр тегә һәм фронтка җибәрә. Әзер футболка күлмәкләрен үтүкләп, һәр кайсын яхшылап төреп, аерым пакетларга әзерләп куялар. Егетләргә алгы сызыктагы батырларга ярдәм итәргә карар иткән апаларның теләге бер генә: күкләр аяз, дөньялар тыныч булсын. Солкыннар башлангач, сугышчыларның кул астында һәрвакыт җиңел, әмма нәтиҗәле ут кабызу ысулы булуда кирәклеге кискен арта бит әле. Менә без шушылай авыл хатын-кызлары белән җыелып, шушындый шәм ясарга өйрәндек һәм шул эшне эшлибез. Әлхәмдүлилләх, инде шушы эшләгән эшләребез, анда безне саклаучы, хезмәт итүче ир-егетләребезгә ярдәм булсын, аларга файдасы тисен дип эшлибез. Бер төркем хатын-кызлар биредә үз куллары белән озак вакыт яна торган шырпылар ясау белән мәшгуль. Сирина апаның улы бүген махсус хәрби операциядә катнаша. Һәр шырпыны ясаганда ул күңеленнән баласының исән-имин әйләнеп кайтуына дуга кыла. 2022 елның 28 октябрендә мобилизацияланып китте. Связьда бик юк инде, 2 көнгә булса да хәбәр килеп тора иде. Без шуларга инде әз булса да ярдәм булсын дип, шу авылдашлар белән җыелышып инде әз булса да ярдәм йөзеннән шушындый эшләрне эшләргә булдык инде. Бөтен ниләргә, гуманитар кыйртучыларга бөтенесенә рәхмәт. Авылдашларга улымны нык зорладылар, зорлап озаттылар, киткәндә дә бик зур рәхмәт бөтен район халкына. Озак вакыт яна торган шырпылар парафин белән йөгертелгәнгә озак вакыт сүнми тора. Әлеге шәмнәр әлбәттә кыр шартларында яшәү өчен мөһим элемент. Егетләргә иң экстремаль шартларда да мондый шырпылар зур ярдәмче булсын иде. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе. 2024 ел гаилә елы дип илан ителде. Бу ел истәлекле чаралар белән башланды. 25 гыйнвар көнне Боек авылында гомер итүче Закирҗан Хамадишинның юбилее уңаеннан аның гаиләсе туган йортка җыелды. Закирҗан абыйга 90 яшь тулды. Юбилярны бәйрәме белән котларга район җитәкчелеге һәм авылдашлары җыелды. Закирҗан Хамадишин бүген тормыш иптәше Халисә апа белән Боек авылында матур гомер итәләр. Яшьлек вакытлары сугыш һәм сугыштан соң авыр вакытларга туры килә Закирҗан аганың. Доlaşmadıkta, soğuşmadıkta, bir topkır yangını yaptım bunu. Yaşarım vardı, tıkır. Onsu da elle koşan indi. İyi çok vardı. Nasıl yenge tabarmağın için olan. Vardır indi. Bizning bir qadrini bilib yasharga da vaqt bo'lmadi, baribir tirishdik, tirmashdik. To'lashib, sug'urishib yashamadik, Allohga shukr. Балачак вакытында колхозда хезмәт куя. 10 яшьтә тулмаган вакытында ук шабата үрергә өйрәнә Закирҗан. Чөнки 9 балалы гаиләгә бик авыр була. Боек авылыннан 16 яшьтә тулган 4 егетне фабрика завод укуына җибәрәләр. Алар арасында Закирҗан Хамадишин да була. Укудан соң ул Сибир якларына юл тота. 10 елдан артык читтә йөргәннән соң туган ягы Боекка кайта егет. Алабугада ветеринария табибы белгечлеге ала. Туган авылы кызы Халисә белән гаиләдә кырып җибәрә. Tolar kol ko'tarib tırnaq bilan sirtmadi. Bir-birinin sözünü bir tыңlап, birga netip üstürdik balalarını. Allah'a şükür. Balalarımız da tevfikli buldu. İşini koşup düşüp gitedirim. Oşarları nedirlep bana şunu şu saatçı şunda oşarsın deyip olay netip yılaşıp dört karaşıp yürümediler. Şulay öğrendiler. Ülleri korabalar. Халисә һәм Закирҗан Хамадишиннар 5 балага гомер бүләк итәләр. 4 уллары һәм 1 кызлары барсы да тормышта үз юлларын табып, матур хезмәт җимешләре белән яшиләр. Һәр баласы горурланырлык аларның. Бишебе исеменнән дә аларга шул менә һаман шул саулык, сәламәтлек, озын гомер, җыллар тыныч булып, шулай бергә матур итеп яшәргә сыйлар. Кеше сиңа таш белән атса, аш белән атмый. Her vakit. Her vakit. Kadir de tavulsuzluğu. Çıktı betiminde. Uzun zaman kaytaminde bana şuşundayım oldu. Закирҗан Хамадишинның улуг юбилей белән котларга район башлыгы Альберт Хуҗин да килде. Ул юбилейга район башлыгының рәхмәт хатын һәм күчтәнешләр тапшырды. Язмышыгызда язылган тормыш авырлыкларын зур ныклык белән узып, сез тиңдәрсез каһарманлык һәм ватанпәрвәрлек Үрнәгә күрсәттегез. Туган илебез үсеше халкына фидакарлашча хезмәт куйдыгыз. Хөрмәтле Закирҗан Хамадиша улы, туган көнегез улы юбилеегез белән котлап сезгә сәламәтлек, иминлек, хәерле гомер кичерүегезне телим. Юбиляр бу көнне күп котлаулар кабул итте. Район ветераннар советы рәисе Илгиз Низамов, авыл җирлеге башлыгы Марат Фатхылгаянов һәм авыл җирлегенең ветераннар советы рәисе Нурсинә Шәйхайдарова да истәлек бүләкләре тапшырды.
Халиса һәм Закирҗан Хамадишунар 66 ел матур парлы тормышта яшиләр. Әле бүген дә бер-берсен яратып, хөрмәт итеп гомер итәләр алар. Парлап яккан учагыгыз әле сүнмәсен, тирә-якка җылылык һәм нур чәчеп озак уянсын дип телибез. Фәридә Гайнтинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Бу көннәрдә Габдулла Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәбендә район күләм ел укучысы бәйгесенең финалы узды. Район мәктәпләренең 4-нче сыйныф укучылары арасыннан 11 егет-кыз үзара көч сынашты. Оештыручылар төрле сынаулар әзерләде. Һәр укучы үзенең ел укучысы булуын дәлили алдымы икән? Киләсе сюжетыбыз шул хакта. Иң элек балалар үзләре белән таныштырды. Укучылар арасында сүз осталары, уен коралларын үзләштерүчеләр, кул осталары шактый. Һәр кайсының кызыксынган өлкәсе булу жюри әгъзаларын һичшиксез сөендергәндер. Участвуют 11 участников. Они у нас проходят несколько этапов. Первый этап – это у нас визитка, они знакомят себя с собой. Потом у нас знание истории Муслюмовского района, блиц-турнир, знание обо всем на свете. То есть дети за минуту должны ответить наибольшее количество вопросов. Следующий конкурс «Продолжи фразу». То есть как ребенок может сразу спонтанно ответить на продолжить какую-то фразу. Фразаны дәвам ит дип аталган этап барышында укучыларга төрле мисаллар китерилде. Егет-кызлар үзләре теләгәнчә җөмлә ахырын уйларга тиеш булды. Туган якны белүдә дә сынатмады укучылар. Блиц сораштыру этабында укучылар 1 минут эчендә мәктәп программасы буенча сорауларга җавап бирде. Сколько цветов у радуги? 7. Правильно. Без үзебез турында сөйләдек. Блиц турнир булды, сорау биреп, җавап бирергә тиеш идек. Аннары безгә черный ящикта нәрсә булды, анда белергә кирәк иде. Ел укучысы бәйгесенә укучылар, укытучылары һәм әти-әниләре белән бергә алдан әзерләнә. Мәктәптә сайлап алу турын үткәннән соң иң-иңнәре муниципаль этапта катнаша. Ел укучысы конкурсында минем 3 укучым катнаша. Безнең класста барлыгы 26 бала. Без инде балаларны ничек сайладык, аларның киң эрудициясенә карап, билимнәренә карап сайладык балаларны. Алар инде олимпиадаларда да бик күп үзләрен күрсәттеләр. Һәм инде гомумән гел алдынгы булдылар. Шуңа күрә аларны сайладык. Минем класста инде 4 бала татар теленнән олимпиада призеры да булды әле. Минем 2 укучым, шуның берсе Шәрифуллин Рүзәл. Рүзәлләрнең гаиләләре бик нык баланың үсешенә, тәрбиясенә игътибар бирә торган Рауилә һәм Ринатлар. Аларга мин зур рәхмәтемне әйтер идем, чөнки баланың интеллектын үстерү, баланың сөйләмен үстерү, баланың кругозорын үстерү өстендә бик нык эшли торган гаилә. Нәтиҗәдә Мөслим гимназиясеннән Сафия Фазлыева гран-при алды. Шул ук мәктәптән Әмин Гәрәев 1-нче урында. Мөслим лицейнан Аяз Юнусов һәм Мөхәммәд Мөглиев 2-нче һәм 3-нче урынны бүлеште. Калган укучылар да төрле номинацияләрдә җиңүче булды. Рәмилә Сәләмова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Узган атна чараларга бой булды. Мискел яшьләр үзәгендә аулак өй көрәш төбәк ара проекты кысаларында матур чара узды. Проектның максаты милли мирасны боету һәм популярлаштыру, татарның үзенчәлекле мәдәниятен пропагандалау һәм саклау. Җирлегебездә беренче тапкыр уздырылган ярышта укучылар һәм өлкәннәрдән торган 4 команда көч сынашты. Аулак өйне район советының аппарат җитәкчесе Ринат Гарипов ачты. Аулак үй көрәш проектының авторы Сәрия Закирова проектның максаты һәм бурычлары белән таныштырды. Проектның максаты халкыбызның йолаларын, халкыбызның гыйбадәтләрен яшь буынга тапшыру. Шул ук вакытта без татар әдәбияты классикларын укырга тиешбез, белергә тиешбез һәм шул ук вакытта кулга китап алып укучылар санын күбәйтергә тиешбез. Бәйгедә Мөслим урта мәктәбе һәм лицейда белем алучы, укуда, сәнгатьтә, спортта үзләрен күрсәткән көчле балалардан торган командалар катнашты.
Аулагы көрәш дигән, менә бу зыялылар бәйгесе безнең Мөслим районында беренче тапкыр оештырыла. Районыбызның укучыларыннан 2 команда һәм өлкәннәрдән 2 команда менә шушы ярышка әзерләнеп килделәр. Асылташлар дигән лицей командасын һәм Мөслим урта мәктәбенең без Тукай оныклары дигән 2нче команданы алды. Шараның 2нче яшь төркемендә мәдәният бүлегендә хезмәт куючы егет-кызларның яшьлек һәм ветераннарның остазлар командасы көч сынашты. Аулагы дигәч, яшь вакытлар искә төшеп китте. Без яшь вакытта бит инде аулагылар гөрләп бара иде. Шунда танышулар, шуннан танышулар минчә кавышулар, җырлар, биюләр, уеннар. Ләкин алар шул кадәр әдәп белән матур итеп үтәдер. Соңгы вакытларда дип әйтик инде менә бу аулагылар икенче төрлерәк форма алды. Безнең шырның аулагыларын кире кайтару максатыннан менә шушы шараны уйлап тапканнардыр югарыдагылар. Уен барышында командалар үзләре белән таныштырды. Йола күрсәтү, сүзләрдән шигырь төзү, кемнең миллионер буласы килә, йөзек салыш уеннарында үзләрен сынадылар. Укучылар арасында Мөслим урта мәктәбенең Тукай оныклары командасы җиңү яулады. Өлкәннәрдән остазлар командасы беренчелекне алды. Җиңүче командаларга истәлек бүләкләре һәм Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитетының дипломнары тапшырылды. Найля Салахова, Динар Нуртинов, Мөслим телевидениесе. Сезнең игътибарыгызга җиткерәсе хәбәрләр шулар иде. Мин Рамиля Сәләмова сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.